алабыз. Сәхнәдә татар халкы арасында дан казанып өлгергән Вәлия Имаева. Рәхмәт, Вәлия. Иҗади уңышлар сиңа рәхмәт. Инде хәзер сәхнәбезгә халыкара конкурслар лауреаты, Мәскәү җырчысы, Башкортстан егете Азат Шакиров. Мин сиңа калым бирәм ди. Кызлар, колакларыгызга салып куйыгыз. Азат Шакиров. Сиңа зинһар калым бирәм. Назлы кайгына кызым, гүрер дә сибәр дә син. Нәрсә бу, нәрсә булды? Йоклай алмыйм төн буе. Әткәй эзләп бармыйдай, әнкәй эзләп бай чибәр. Балда татлы яша дип, майда йомшак булсын дип, сиңа зинһар калым бирәм. Көрсә яныма, һавадан көтәм сине, кызлар хатырда мине.
başkalıkka. Sen görersin, anlarsın. Sen anlardın da kıymet. İdak şaşından nazla. Sihri gözünü qarab, muhabbatimni tayab, mangiga gul suyib, senga zinhor qalin berib. Kirsa kirsa yanıma. Kirde bulamaz Menim senin suyunu Baqit o'ti kuydirib Bizga qarshi kelganda Yuragima yo'aldi Atab yuzam to'lqinda Ko'zim tubsiz okean Atab senin suyudan Senin için kalın bir Kısa kırşı yanıma